Ясалык, яктылык, сәламәтлек өчен начар. Ул китерә стресс. Төнлә чыга йокы гормоны мелатонин. Чыга кортизол, гормон стрессы. Нәтиҗәдә гормональный сбой. Яктылык тагын нинди зыян китерә? Йокысызлык, депрессия, баш авыртулары, арыганлык, иммунитетның кимүе, шикәр диабеты, симерү, хәрәкәт аппаратының бозылуы, җинси әгъзаларның эшләнлеген бозу, сып килүе, сулыш системасы эшләнлеген бозу, энергия һөҗүмнәре, йөрәк-кан тамырлары авырулары. Кысла. Уйларга кирәк, дөресме, юкмы, ләкин без ясалма яктырту кылануны шикләргә тырыша алабыз һәм организмга карарга. Икенче сериядә яктылыксыз нәрсә эшләргә, кичке һәм төнге эшләр.